Бөгелмә шәһәре төнлә яуган карны монда көрәк белән генә чистартып бетерергә өлгермиләр, юлларга махсус техника чыгарылган. Шулай итеп, быел кыш республиканың көньяк көнчыгышыннан башланды. Әлмәт, Сорман, Лениногорский һәм Баулы якларында кар җир өстен, агачларны, йорт түбәләрен каплады. Балаларның көзге каникуллары кышкысыннан ким булмады. Алар кар баба ясарга, кар атышып уйнарга чыкты. Бик матур. Бүгенге көнгә инде без көтеп алдык бу карларны. Карларны сагынабыз, кышны да яратабыз. Машина тәгәрмәчләрен кышкысына алыштырып өлгермәүчеләр сервисларга юл тотса, өлгерләре тыныч күңел белән юлга чыкты. Бүгенгә әзер идек. Тәгәрмәчләр алышынган. Бу кар әле иртәгә берсе көнгә бетә бу. Кичә үк синоптиклар юлларда бозлауык булу ихтималын фаразлаган иде. Һава торышы йогынтысымы, әллә инде юл кагыйдәләрен үтәмәүме? Тукай районында килеп чыккан аварияның сәбәпләрен хәзер юл инспекторлары ачыклый. Әлеге һәлакәттә 2 кешенең гомере өзелде, икесе яраланды. Машиналар Әжмәкәй авылы тирәсендә бәрелешә. ЮХИДИ идарәсеннән хәбәр итүләренчә, 39 яшьлек автомобиль йөртүче алда баручы машинаны узмакчы булып каршыга чыга. Тизлекне арттыра һәм Nissan машинасына бәрелә. Nissanның 35 яшьлек шоферы да, янындагы 38 яшьлек пассажиры да шунда ук үләләр. Икенче пассажиры реанимациядә. Тизлекне арттырган машина йөртүче дә хастаханәгә эләгә. Күрәсең, иминлек кайшын эләктергән булуы гомерен саклап кала. Момент дорожного происшествия. Юл транспорт һәлакәте вакытында Nissan автомобилен йөртүче һәм аның пассажирлары иминлек кайышын эләктермәгән булган. Хәзер бу факт буенча тикшерү бара. Социаль челтәрләргә Бөгелмә районының Карабаш бистәсендә Ютазы, Әлмәт районнарында булган куркыныч юл һәлакәтләре кадрларында куйдылар. Карабашта йөк машинасы идарәне югалтып юл читенә чыккан. Бу кадрларны без бүген Баулыдан алдык. Иртәгәдә синоптиклар тотрыксыз һава торышы фаразлый һәм алдан кисәтә. Карлы яңгыр секундына 18 метр тизлектә көчле җил, буран булачак, атна ахырына кадәр шулай. Юлларда бозлавык һәм урыны белән кар салуы ихтимал. В основном осадки сейчас случаются. Хәзер явым-төшемнәр республиканың көнбатыш районнарында ешрак күзәтелә. Кар бозлы яңгырлар ява, температура 0 һәм аннан бераз югарырак. Иртәгә дә шундый ук һава торышы сакланачак. Төнлә температура -3-тән +2-гә кадәр, ә көнчыгыш районнарда -6 градуска кадәр суыта. Көндездә салкын, җомга һәм шимбә көннәрендә җипшык кар явачак. Синоптиклар җиргә калын кар катламы 20 ноябрьдән соң ятачак ди. Инзилә Хөсәенова, Алсу Әхмәтҗанова, Ирек Хәбибуллин, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев. Яңа гасыр каналы.